Айнор, сен бүгінгі тапшыруға зорырақ гармон алып келгенсің екен? Мұршид апа, әлігі тальян минорка деп атала. Бұл енді тальянның бір түрі, әлігі гармон біздің Қазан музыка фабрикасында шыға башлай. Енді әлігі гармонның мастері ол Салих абай Шайдуллин. Алар ол ғұмыр бойы шушы фабрикада өзіншәліклі мына шундай әлігі гармонның ұстасы. Хаминданың тауышына келгенде аның өзіншәліклі бір тауышы бар. Біздің татар милләтіне хас болған көңілге өтіп кіре тұрған. Әлбәттә енді әлігі гармонны шулайық заказ бойынша эшләгәннәр. Әлігі оң ягынданың 18 тел, шулайық 5 тавышлы гармон. Хаминданың артқы ягында регистр бар. Хаминда сол якка келгәндә мөмкинчелекләр күбрәк булсын өчен аңа инде 2 рәтле гармонның хромканың инде системасын куялар. Монда шулайық 3 рәттә безнең мажорный аккордлар һәм инде күршесендә минорный аккордлар. Чөнки мөмкинчелек күбрәк. Әлеге гармонга килгәндә единственный экземпляр дип беләм әлегесе гармонны. Ринат Сулейманович Валиев әлегесе гармонны мин аннан сатып алдым. Улдан да ортаклы баяныз. Әйе, Ринат абый. Менә шунысы кулландыра соңгы вакытта гына түгел, берничә елда шундый көчле баянистлар, музыкантлар үсеп чыкты, әйме? Менә миңа калса монда Рамил Кураншин исемендәге конкурсларда узды бит инде, башка конкурсларда. Әйе, Максат Гомаров исемендә аны хәйрә. Аларның файдасы булдымы? Менә сез ничек җитештегез? Сезнең бит инде целый плеяда, әйме, гармончылар. Бу дөресен әйткәндә инде безнең менә бу әтиләрдән, бабайлардан килгән безнең бит инде ничек дип әйтим без 90-нчы ел балалары. Шуңа күрә мәхәббәтне менә миңа, мәсәлән, мин инде әтидән күреп, әти миңа мәхәббәт уятты гармонга. Әтигездә уйный. Әтидә уйныйдыр. Һәм инде шуннан соң миңа Ринат Валиевның гармон шоу дигән кассетасы килеп эләкте. Мин ул кассетаны инде башыннан ахырына хәтле bütün композицияларын өйрәнеп, ятлап чыктым. Һәм инде Казанга музыка көллиятенә укырга килгәндә, мин инде турецкий маршны уйнап, на слух кына инде ул ансыда шулай итеп укырга кирдем музыка көллиятенә. Һәм инде аннан соң институт культурада укыдым. Шул сүздә юк, әлегесе һәрбер гармонда тырышып, һәр вакыт камилләшеп торырга кирәк. Профессиональ сәхнәдә сине еш күрәбез. Зур чараларда, зур концертларда син еш балкыйсың. Авылга кайтырга вакытыңда юктыр. Ә шулай да үсмер вакытларыңда авыл урамнарыннан узганда гармон уйный идеңме? Гармоннарда әлбәттә инде армиягә озатулар һәм инде сөлгү җыялар, анда әлбәттә әти белән икәү чыгып китәдер иде. Мин ул вакытта шул беренче класслар булды микән, 6 яшь, 7 яшь тирәсендә әти белән урам буенча баян күтәреп, шулай бергә аның белән уйнап йөридек. Бәлкем шул вакытларны искә төшереп берәр көй уйнарсың? Әлбәттә, хәзер. Әлегесе көйне әнием бик җырларга ярата. Шуңа күрә хатирәләрне яңартып, авылга кайтып килгән булдым үземдә, күзләрне кысып. Сабан туй вакытлары. Сабан туйларда еш чыгыш ясыйсың, чит илләргә дә шулай ук алып чыкканың бардыр. Чит илгә әлбәттә инде, ул бит инде Үзбәкстанга барсак та, Франциягә барсак та, шушы тальян гармоннарны күтәреп, үзебезнең милли көйләребезне уйнап, үзебезнең милләттәшләрне шатландырырга тырышабыз инде. Шулай ук менә Франциядә, Париж каласында елын хәтерләмим, 16-нчы елы ахырсы шушы тальян гармонда чыгып уйнарга туры килде. Шуннан соң Бельгиядан килгән ханым менеп зур рәхмәтләрен әйтте, күз яшьләре белән. Алар әлбәттә инде безнең чит илдә яшәгән милләттәшләребез безне сагынып көтәләр. Кайда гына булсак та, Рәсәй
өлкөлөрүнө барсак да, чет элге чыксак да инде мен өзүм патриот, татар милләтин үстүрүү үчүн, һәм инде милләтне саклап калуу үчүн бит инде ул безгә иң беренче моңыбызны, телебезне югалтмаска кирәк. Шуңа күрә әлегесе вакытта шушы направление буенча әлеге юнәлештә эшлибез инде. Субханалла. Айнур, киләчәктә дә уңышлар теләп каласы килә. Бәлкем берәр көй белән тамамларбыз. Бик зур рәхмәт, Нуршин апа, әлбәттә хәзер